Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Zor günahlarının 40 türü. Ул бик киң таралган. Безнең арада инде ишеткәнебез бар, кайбер дус ишләребездә бу шайтан коткысын әлегә бик аяныч. Хәзерге вакытта аның төрләре күбәйде. Интернет аша да инде төрле төрләрен без һәр вакытта да реклама ясап инде күрсәтеп торалар. Ул отышлы уеннар уйнау. Русча әйтсәк, азартные игры. Әлег инде беләбез теге русча әйтсәк, игровые автоматы, уен автоматлары бар инде, төрле акча төшереп инде уйныйсың инде. Нары казинолар бар иде инде. Ләкин алхамдулилlah хөкүмәт тарафыннан тыелды, ләкин бәрабәр подпольный эшләүләрен дәвам итәләр. Кешеләр монда инде ишетелә, йөриләр. Хәзер инде төрләре чыкты, интернет аша да, мәсәлән, спорт уеннары аша, мәсәлән, 2 футбол командасы уйный икән, син инде куя аласың доставка, бу футбол командасы җиңә дип куясың икән, синең куйган футбол командасы җиңде икән, сиңа инде күпмедер акча эләгә инде. Мәсәлән, 1000 куйдың икән, командаң җыйса, син 10000 итеп отып алырга мөмкинсең инде. Шулай ганда төрле көрәшчеләр анда, төрле теге сугышчылар бит хәтта бай без правил дип инде. Менә анда җиңүче кешегә куеп инде аласың инде. Бик күп рекламалар китте шунда инде. Һәм интернет аша да төрле казинолар бар инде. Аларда уйнап була. Бу киң таралганнар әле без белмәгәннәре күпмедер. Әмма ләкин нинди генә юл белән булмасын. Лотереялар бар тагы шулай бит, лотереялар сатып аласың инде. Төрле әйберләр утырган мөмкинсең инде. Телевизордан үтеп бара төрле тапшырулар да сатып аласың да, синең билетың чыкса, сиңа шундый бүләкләргә дип. Менә бу бөтенесе инде мәйсәр дип атала инде. Шушы атышлы уеннар бу ислам дине тарафыннан барысы да тыелган. Шушы ставкалар кую, төрле командаларга лотереялар сатып алу, анда төрле казиноларда уйнау инде. Бу бик зур гынахлардан санала, чөнки моның зыяны бик күп. Бу үзенә күрә бер зависимость әйләнә инде, наркомания шикелле, промованнан китә алмый. Без беләбез, ишетеп тә дус ишләре без шуңа утыра икән инде. Анда гаиләсе белән аерыла, ул квартираларын сата, эшсез кала инде, ахыр чиктә урамга чыгып инде бомж халәтенә төшәргә мөмкин. Чөнки ул акча сала җиңә алмый. Аны бит инде бу отышлы уеннарны оештырган кешеләр дә алар белә үзләренә генә акча эшли. Алар шулай итеп киләнгән, күп итеп халыктан акча суыру буенча. Анда бик әз кеше ота. Отса да инде бер отада 10 җиңелә ул. Аның максаты шушы оештырган кеше акча эшләү, үзенә акча туплау, кешедән, халыктан акчаны талау. Ул кешегә ярдәм итеп, файда бирәм дип оештырган нәрсәләр түгел. Ләкин кеше кызанышы кыржы зәгыйфь иманлы булу аркасында гыйлем җитмәү сәбәпле инде шушы шайтан коткысына бирелә һәм алдалана. Безнең ислам динендә хикмәт нәрсәдә, син акчаңны бер нәрсәгә сарыф итсәң, ул сиңа файда бирергә тиеш. Һәм һичшиксез акча бирдең икән, ул сиңа инде файда белән әйләнеп кайтырга тиеш. Монда отышлы уеннарда гарар, билгесезлек ята. Син бирдең, әмма ләкин акчаңның файда белән әйләнеп кайтуы икеле. Яки син акчасыз каласың, берни файда да бирмәй, яки ул сиңа күпләтеп кайта. Күпләтеп кайтканда син бит теге кешегә зыян саласың. Син анда 1000 биреп, калган 9000 аннан аласың. Ни өчен? Берни сәбәпсез, берни аңа файда китермичә. Безнең ислам динендә син инде ул кешегә файда китерергә тиешсең. Эшең беләнме, гыйлемең беләнме, киңәшең беләнме инде, яки товарың белән акча бирде, син аңа товар бирергә тиешсең, яки инде аңа гыйлемеңне бирергә тиешсең, яки берәр эш эшләргә тиешсең инде. Һәм шулай кешедән алганда да сиңа зөлемлек кылырга ярамый, бирдең икән, шул акча микъдарында гына таләп ителәсең. Монда син бирдең, арттырып аласың, яки ул синең акчаңны ала. Менә бу инде тыелган. Шуңа күрә менә бу казинода да, лотереяда да син акча бирдең, әмма ләкин җиңү синең икеле. Шуңа күрә я сиңа зыян килә, я инде син җиңә бине теге кешегә зыян килә. Бу безнең ислам динендә тыелган. Бары тик без
Бер-беребезгә файда китереп, зыян салмыйча, бөтен нәрсә билгеле булырга тиеш. Билгесез булган инде икеле нәрсәләр безгә тыелган эшләргә. Һәм моңа инде төп дәлил булып тора Бакара сүрәсенең инде 90-91 аятлары. الله تعالى يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوا لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. الله تعالى أي إيمان китерүчеләр ди, иман китергән бәндәләр ди, исертә торган эчемлекләр ди, шушы отыш уеннары ди. Менә без сөйләшә торган отыш уеннары ди, сыннарга табыну ди, һәм ырым багучылык эшләре белән шайтан гамәлләреннән булган нәҗис эшләрдән ди, ерак булыгыз ди. Һәм шаятсыз ди, котылырсыз ди. Бу дөньяда да һәм ахирәттә дә Аллаһның газабыннан. Хәмер эчертү һәм отыш уеннары уйнату белән шайтан арагызга дошманлыкны һәм ачуны салдыра ди. Чынлап та уйлап карасаң, бу бит инде отышлы уеннар, эчкечелек кешенең бер-бер арасына дошманлык сала. Шәйкән эчеп утыручы белән бергә инде сугышалар, чәнчешәләр анда, талашалар, үтерешәләр. Моны инде без гәҗитләрдән дә, интернеттан да бик күрәбез, эчкәннәр дә үтерешкәннәр. Сугышканнар ди, һәм шулай ук инде бу отыш уеннары белән уйнаучылар. Аларның ачуы чыга шушы оештыручы кешегә инде. Алар нитә, аларның аппаратларын вата башлаганда җиңелмәгәч инде дуслары белән талаша, нишләп мине монда алып бардың дип. Менә шушы дошманлык бер-береңә инде ачуны сала. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Сезне Аллаһны зикр итүдән һәм намаз укудан тыярга тели ди. Шушы шайтанның вәсвәсәләре, шушы инде мәкерлеге шайтаны. Шулай булгач ди, ул шайтан гамәле булган нәҗисләрдән тыеласызмы, юкмы инде сез ди. Аллаһ Тәгалә безгә инде искәртеп әйтә. Бакара сүрәсе дигәне ялгыштым, бу Мәйдә сүрәсе. Мәйдә сүрәсенең 90-91 аятлары инде. Менә шуңа күрә инде бу отыш уеннары кешегә бик күп төрле бәлаләр, кайгы-хәсрәтләр алып килгәнгә инде, шушы дошманлыкка, бер-берсе арасына ачу тудырганга инде, шушы уйнаучы кешене инде, утылучыны диеге инде белгенлеккә төшерә. Аллаһ Тәгаләне зикр итүдән гомумән инде иманына бик каты зыян сала инде. Һәм шулай ук хәләл кәсептән ерагайта, кеше җиңелчә генә әз генә акча түләп, күп итеп акча отам дип шуңа омтыла башлый. Ләкин инде ислам дине безне Аллаһ Тәгалә тыя мондый гамәлдән инде. Без үз кулыбыз белән инде кәсеп итеп хәләл маллар табырга тиеш. Мондый юл белән, шайтан юлы белән инде кәсеп итәргә тиеш түгел без инде. Һәм шуңа күрә, әгәр дә без бу дөньяда да ахирәттә дә бәхет сәгадәткә ирешәсебез килә икән, Аллаһ Тәгаләнең газабыннан, кайгы-хәсрәтеннән имин буласыбыз килә икән, бу гамәлне инде калдырырга тиешбез инде. Чөнки инде беләбез, Аллаһ Тәгаләнең газабы бик каты, бу дөньяда да килергә мөмкин. Төрле юл фаҗигаләре белән инде, ут хәвефләре белән, анда төрле авырту белән, хәтта инвалидлыкка да калырга мөмкинсең. Һәрбер гөнаһның аның әсәре була. Бер гөнаһта инде юкка чыкмый. Шуңа күрә сакланырга кирәк. Аллаһ Тәгалә үзе безне сакласын. Әгәр дә без иманга килеп, изге гамәлләр кылып, шушы гөнаһлардан тыелса, һич шиксез Аллаһ Тәгалә безне хәерле имин тормышта яшәтәчәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә ныклы иманнар, көчле тақвалык бирсен. Шушы динебезне өйрәнеп, шушы гөнаһлардан инде тыелып, бары тик изгелеккә омтылып, хәерле гамәлләр кылып яшәргә насыйп итсен. Субханакаллаһи ва бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.